Шушы көннәрдә башкалабыз Казанда «Поющее братство» дип исемләнгән 6-нчы республика хор фестивале узды. Татарстаннан 10 хор коллективы сугыш еллары җырларын һәм илебез композиторларының патриотик әсәрләрен башкарды. Билгеле, мондый чаралар балаларга бер яктан гражданлык патриотик тәрбия бирсә, икенчедән аларны үзебезнең музыкаль мәдәни традицияләргә җәлеп итә. Шулай ук фестивальдә хор коллективлары җитәкчеләренә музыкаль кирәк-яраклар алу өчен сертификатлар да тапшырылды. Фестивальнең иң матур чыгышларын Фәннур Хәсәнов тыңлап кайтты. Для наших педагогических коллективов это знаковое событие. Казанның 3-нче балалар сәнгать мәктәбе концерт залы тамашачылар белән тулы иде. Балаларны көчле алкышлар белән каршы алдылар. Тамаша Россия һәм Татарстан гимннары белән башланып китте. Бу җыр кичәсе малайлар һәм яшүсмерләр хорлары башкаруындагы «Поющее братство» патриотик җыр фестивале. Безнең фестиваль бүгенге көндә традицияга әверелгән дип әйтеп була, чөнки без аны 7-нче тапкыр үткәрәбез. «Поющее братство» үз кочагына музыка сәнгать мәктәпләрендә укучы малайлар егетләрне җыя. Һәм ветераннар фестивальнең иң кадерле кунаклары, алар һәрбер җырны, һәрбер чыгышны бик җылы кабул итәләр. Залда төрле буын һәм төрле яшьтәге ватан сакчылары җыелган. Ветераннар, хәрби хезмәткәрләр, туган җиребез данын яклаучылар, бүген дә кораллы көчләр сафында хезмәт итүчеләр, мәктәп укучылары, музыка белгечләре, укытучылар, әтияниләр. Һәр чыгышка бик яхшы, афәрин дип сокланып карап, алкышлап озаттылар. Төрле яшьтәге 200-гә якын малайлар һәм яшүсмерләр Казанның һәм Яршаллы балалар сәнгать мәктәпләрендә тәрбияләнүче укучылар чыгышлары. Искиткеч матур тамаша. Хәзерге вакытта безнең коллективта 30-лап артырак кеше бар, малайлар. Малайлар һәм егетләрне хорда җырларга өйрәтүнең төп максаты аларда рухи, әхлакый идеаллар тәрбияләү. Шулай ук төрле репертуарны өйрәнү, хор конкурсларында катнашу, иҗади сәяхәтләр, булар барысы бергә тәрбия эшенә юнәлдерелергә тиеш. Мәктәптә укытырган балалар музыкаль образованиесыз бер яктан без аны дөрес иттереп җырларга өйрәтәбез. Хор бит инде ул балаларны берләштереп, бергә җырлату. Без аларны дөрес иттереп җырларга, ритмга, дөрес нота алырга, бөтенесен инде мәктәп программасын үзләштерергә без аларны өйрәтәбез. Шулай итеп, мәктәптә шәһәр һәм республика кысаларында патриотик тәрбияләүнең тупланган тәҗрибәсен тарату максатыннан малайлар һәм егетләр хорлары «Поющее братство» фестиваль оештырыла. 2015 елдан бирле оештырылган әлеге фестивальдә барлыгы 8 коллектив катнашты. Ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү, олыларны хөрмәт итү, ватанга, гаиләгә мәхәббәт тәрбияләү хор җитәкчеләренең беренчел бурычлары. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.